Мақсат енді шушы біздің тарихи орындарыбызда халықны жәлеп ету мақсатында түрлі милли мәдәни проектларны популярлаштыру бұл айында 2014 жыл Россияда мәдәниет елі оңайынан. Һәм икенчеден де менә күпмедер җыелган акчадан шушы ятимнәргә, мохтаҗларга ярдәм итү. Чөнки менә шушы бәхетле дөнья фонды һәм ярдәм фонды шөгыльләнәләр алар ДЦПлы, төрле инвалид кешеләргә ярдәм итү, төрле мәҗлесләр оештыру буенча. Кудусов Габдулахмат Габдулахатович, шушы Иске Казан музей-тыелыгының мөдире булам инде. Күптән түгел генә эшли башладым. Бу минем өчен менә бу Иске Казанда милли моңнарының булуы минем өчен бик зур әйбер инде, зур бәхет дип саныйм. Чөнки без монда бик күп халыкны җәлеп итәчәкбез. Безнең тарихыбыз югалмый дигән сүз. Аларга без инде музейда шушы концерт барган чорда аларга экскурсия уздырып, безнең тарихыбызны сөйләячәкбез, изге урыннарны күрсәтә алабыз, хан чишмәләрен күрсәтеп, шәһәрчекне күрсәтеп, барсында күрсәтеп инде сезне чын күңелдән көтеп калабыз, күрсәтербез, сезнең килүегезгә бик шат булабыз. Анда искиткеч күп эш эшләнелгән. Әмма менә бу урын, менә ничә ел инде игътибар итәбез без аңа. Ул тулысынча файдалана алмый бу урын. Дөрестән дә күпме ул яшьләр өчен дә, балалар өчен дә бик файдалы урын булыр иде, әгәр дә аны бик дөрес итеп, менә шулай итеп, акыллы итеп файдалансак без бу урынны. Әгәр дә менә шулай зур шундый концертлар белән, шундый чыгышлар белән, шундый бәйрәмнәр уздырып, бу Иске Казан тыюлыгын шундый югары дәрәҗәгә җиткезәбез икән, бу безнең барыбызның да уртак эше дип саныйм мин. Тамашачыларның да һәм артистларның да. Менә шуның кадәр күп артистлар җыйналышканнар. Һәм шуның кадәр күп күләмдә безнең тамашачыларыбыз да булса, бу чын бәйрәм булыр. Мин күптән Иске Казанга йөрим. Мин анда инде берничә ел рәттән балаларымны алып киләм, һәр вакыт булам, карыйм һәм ул дөрес кулланылмый. Һәм менә бу юлы сезнең бу табышыгыз минем өчен чынлап да ачыш булды. Рекламаны радиодан ишетүем булды. Мин беренче телефонны истә калдырдым да шунда ук диджей Шәкерткә шалтыраттым. Мин әйтәм, карале сезнең нинди проект бу? Әгәр дә менә шушы бу ике төрле файда бирәчәк. Беренчедән игелек кылу булса, икенчедән бу безнең тарихыбызны күрсәтү булачак. Ягъни без ике төрле игелек кылабыз. Тарихыбызны күрсәтү һәм мохтаҗларга ярдәм итү. Мин бик сөендем, дөрес эшлисез һәм сезгә уңышлар гына телим. Менә рәхмәт Телеком җитәкчесе Лутфулла Нурисламовна Шафигуллинга, шушы ул анда бик яхшы корылмалар ясаган, Кремль ясаган Иске Казанның. Менә шуңа күрә без бу объектны яхшы кулланырга тиешбез. Икенчедән бит инде анда төрле аңлашылмаган юнәлешләр дә булган, тәңрешеләр җыеннары уза башлаган инде. Менә шушы үзебезнең дөрес юнәлешне кертү шулай яхшы булыр.